Простите, бабушка, но мы не говорим на башкирском. Ey balalar, kolala yaşayın deyip, tuğan tilde bütünley unuta başlagan hagad, respublikamızda yaşap, tuğan tilde bilmew, uyat iş bul balalar, uyat iş. Кто-нибудь из вас знает башкирский язык? Алия, может, ты знаешь? Ты же у нас в деревне родилась. Да я на нем только в детстве разговаривала. Сейчас не помню. Да и зачем его нужно знать? Вон в городе все на русском говорят. Куда в итоге пойдем? Гадәттә туган телебезне горурланып яшәргә кирәк. Минем гүзәл ишеттеңме? Алия. Алия, о чем задумалась? Да ни о чем. Меня не ждите, мне надо отойти. Окей. Мин беләм. Дәүләт даруханага бынан ярак түгел урнашкан. Әйдәгез, мин сезгә ярдәм итәйин. Dur rahmet balam. Мен үзем башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы буларак, мин шундай хәлдәр менән бик еш осрайым. Был тормышта булганмы, мәктәптә булганмы, яки берәр осрашуда, театрда булганмы, урамда булганмы, бөтә ердә лә шундай хәлдәр осрап тора. Балалар яшь буын вәкилләре үзләренең телдәрен, туган телдәрендә һөйләшергә оялалар. Һәм был фильмды карагас, был укучыларга тәкъдим ителде. Тагы мәктәпләрдә, дәресләрдә лә карарбыз. Шуңа күрә был бик тә фәһемле фильм килеп сыкты. Мин шундай темага проект булуына бик шатман һәм шундай проекттар булып торган алдагы көндәрдә лә, елларда ла. Был проектның әһәмияте һәм был үзебездән төшерелгән кыска метражлы фильмның максаты һәм үзенең максатына иреште дип әйтергә мөмкин. Бұл проектта катнашырга миңа укытучым булышты Резида Ризалуновна, һезгә зур рәхмәт. Шулай ук минем төшкән актерларым, операторым, монтажерларыма зур рәхмәт. Без бұл эштә бөтенебез бергә эшләдек. Булат Юсуповтың мәктәбендә мин 3 ай укып, шул 5 минутлык фильмды ясаным. Киләсәктә бәлкем үземнең тормышымды бұл сфера менән бәйләп китәрмен. Бұл минең өчен бик зур ярдәм булыр дип уйлыйм. Бөтә миңа булышкан кешеләремә рәхмәт һәм киләсәктә бәлкем дә очрашырбыз. Туган телем, минең моңлы телем, әсәм биргән изге телем, сафландыра, рухландыра минең газиз башкорт телем. Туган телем, минең данлы телем, күптә күргән алтын телем.